Быйыл Татарстан аграриялары дәүләттән 13 миллиард сумнан артык акча ала. Ул нигездә кеше хуҗалыкларны үстерүгә тотыла. Бу хакта Ширмешәндә авылның эшлекле активлыгын арттыру буенча зона киңәшмәсендә сөйләштеләр. Республиканың иң яхшы 100 фермеры, шәхси ярдәмче хуҗалыклар, авыл җирлекләре башлыклары, авыл хуҗалыгы кооперативлары рәисләре конкурсына да йомбак ясалды. Җиңүчеләр бүләкләр һәм акчалата премияләр алды. Көнчыгышындагы 10 районыннан килгән катнашучылар җирле тәҗрибә белән уртаклашты. Ширмешән авыл хуҗалыгы кооперативы 5 ел элек республика грантын алган. Хәзер ул заманча сугым цехы булган ярым фабрикатлар җитештерүче куәтле предприятие. Секцияләрдә улларның агымдагы һәм шактый катлаулы проблемалары турында җентекләп фикер алыштылар. Республика элеккечә сөт саву буенча илдә алда бара, бәрәңге, терлек һәм кош ите җитештерү буенча 2нче урында тора. Авылларга ярдәм итү мәсьәләсе президентның даими контролендә тора. Көнбатыш санкцияләре шартларында да төрле программалар нәтиҗәле эшли. Ул программаларның үтәрлек кызыксынган кешесен табып, шул программаларын тормышка ашырырга. Алар бик күп. Безгә Татарстаныбызда авыл җирендә яшәүче, хезмәт итүче халкыбыз, күп милләтле халкыбыз, һәрберсе дә бик тә кыйммәтле. Аларның хезмәтенә бәя биреп, киләчәктә дә ярдәм итеп, матур гына иттереп яшәргә максатлар тудырырга.